الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hürmetli huzurda ve tamaşaçılara. Efirda İmam Sırıq tapşırığı sizden kelip erişken sıralarga şu efirda, şu studiyada hazretlerimiz, ustazlarımız, muallimlerimiz bilen cevap tabatırgan tapşırığı. Әлі сұрауларыңыз қалған мысаларына экранда көрген Узнайм оймамыз abashka.ru деген электрон адресқа юллый аласыз. Иншалла, аларны қарап, барлап, хәзрәтләребезгә тапшырып, шушы студияда жауап табырга тырышырбыз. Инде бүгенге чыгарылышка килгәндә дип әйтик инде, альхамдулиллаһи раббил аламин, бездә бүген кунакта мөхтәсиб, Теләче районының имам мөхтәсибе, инде Казый дип тә таныштырсак буладыр әле. Ул Касияк Казый дип Төньяк төбәге Казый. Төньяк төбәге Казые Исмаил хәзрәт Фәләхиев. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатух. Инде хөрмәтле мөселман кардәшләребез, шушы тапшырулар хәерле эшләрдән булсын. Инде җавапларыбызны да Аллаһ Тәала кабул итеп, хәерле гамәлләрдә булырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын дигән теләктәйдәбез. Алайса беренче сорадан башлыйк. Халкыбызда элек-электән килгән кыз урлау йоласы бар. Бу гырыф гадәткә диннең мөнәсәбәтен ишеткәнем юк. Исламда кыз урлау рөхсәт ителәме диелгән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инде шундан дагын бу сорауга килгән вакытыбызда, ул инде безнең гырыф гадәт дип тә әйтергә кирәк түгелдер. Чөнки безнең гомер бакый инде татар халкы иләнгәндә, кияүгә биргәндә зур бирнәләр белән, теге зур итеп, билгеле итеп, бөтен кеше белсен итеп, теге яшермичә шулай эшли торган булган. Бу инде гамәл безнең милләткә кирип алган дип әйтәм. Шуннан дагын ул бүтән халыклардан яисә бүтән милләттән кергәндер. Динебез күзлегеннән караган вакытыбызда әлбәттә инде ул рөхсәт ителмәй. Чөнки без белгәнебезчә, гаилә төзелергә тиеш беренчедән әти-әнинең ризалыгы белән, әтидән бигрәк тә рөхсәт алынырга тиеш, кыз балага шулай бит, яисә вәли булырга тиеш бит инде. Шуңа күрә монда инде бу гамәл менә шәригать күзлегенә ул дөрес түгел. Шуңа күрә шуннан да гаилә тормышы ул ачык, билгеле һәм ике якның шулай килешенгән, матур итеп үтәлгән гамәл булырга тиеш. Шул вакытта ул шуннан да тотарлык матур гаилә була. Ни өчен никахны теге ачык кына түгел, ә менә күп итеп билгеләгез, әйтегез, күрсәтегез сез никахлы икән дигән сүзне әйткәнем ишеткән бар. Ни өчен шулай ул динебездә? Бу инде беренчедән гаиләнең нинди мөһим урын алганлыгын кеше тормышында, ягъни менә өйләнү, кияүгә чыгу кеше тормышында нинди. Аннан соң инде әйтик, бу егетнең өйләнгәнлеген бөтен халык белсен өчен анда кемдер теге кызыгып йөрмәсен өчен дип әйтик инде, бу өйләнмәгәндер әле дип, кияүгә чыкмагандыр әле дип, шушындай сәбәпләр дә булмасын өчен. Аннан соң инде кеше кайвакытта бит инде тикшерергә дә ярата. Караты һаман иләмешә йөри бит әле, һаман кияүгә чыкмыйча йөри бит әле. Менә шушындай кирәкмәгән фикерләр, кирәкмәгән уйлар булмасын өчен, менә шушындай матур итеп ул инде шуннан даган ачык итеп билгеле булып үтәргә тиеш. Аннан соң хәзрәт күп кенә кешеләр әйтәләр, инде ул гадәт өйләнгәннән балдак табу. Менә шушындай балдаклар, теге все, син өйләнгән икән күрсәтеп тора дип әйтик инде. Ислам динендә мондай гырыф гадәт бармы, әллә инде ул менә ничектер теге кайбер милләтләрнең гырыф гадәте һәм ул каршы киләме, каршы килмәме дигән? Юк, ул шуннан даган инде балдак кию, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның гамәле, ул сөннәт гамәл булып тора. Пәйгамбәребезнең дә теге йөзек кигән дип әйтәбез. Шуңа күрә ул гамәлне кию бердән шуннан даган инде ул күрсәтү дә дип әйтик инде. Син өйләнгәнеңне кияүгә чыкканыңны бер күрсәтә торган галәмәт тә булып тора. Һәм ул сөннәт гамәлдә булып тора. Шуңа күрә аны кеше үти икән, әле уның савап аланың белән. Аннан соң ишеткәнем бар, балдак ират өчен бит инде булырга тиеш. Безнең көмеш һәм көмештән дә әле бигрәк 4 күпмедер граммнан артмаска тиеш. Менә мондай әйбер бармы? Әллә инде мәсәлән ни кадәр акчам бар, шуң кадәр калын йөзек кисән дә буламы, балдак кисән дә буламы? Безнең инде динебездә иратка шуннан да алтыннан булган әйберләр тыелган. Ул инде шул вакытта сәламәтлек ягыннан да бит инде каралган вакытта ул зыян китерә. Динебез тарафыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хадисе бар аның буенча шулай бит. Нәрсә ди, әгәр дә син алтын зиннәтләреңне бу дөньяда куллансаң, ахирәттә сиңа булмас ди. Һәм шуңа күрә ират инде көмешне кия, көмешнең инде аерым нисабы юк. Теге менә шуның хәтлегенә булырга тиеш.
Мындай гына булырга тиеш дигән, ягъни көмештән була икән, ул нинди булса да рөхсәт ителә. Инде минемчә шушы өлештә туктап, икенче сорауга күчсәк тә буладыр. Тәяммумны сусыз тахарат алу дип әйтгәндә ничә мәртәбә рәттән башкарырга мөмкин? Белгәнебезчә бит инде тәяммумның буза торган әйберләр суның табылуы бит инде һәм тахаратны буза торган гамәлләр. Шуңа күрә әгәр дә кеше су тапмый икән, ул инде тәяммумны кирәк хәленчә генә ала. Ягъни бер тапкыр алды, аннан соң мәсәлән хәтта 10 тапкыр алса да ул тыелмаган. Чөнки тәяммум бит инде ул сусыз халәттә синең тахаратлы халәтең дип әйтәбез. Шуңа күрә монда инде ул һичшиксез су юк икән, ул тәяммум белән бөтен шушы гыйбадәтләрне үти ала. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху хәтта шундый сүзе бар. Мәсәлән, гарәп җирләрендә 10 ел су булмаган вакытлар булды, теге шүлдә дип әйтик инде. Шундый теге шүл бит инде шүл халәтендә суның табу мөмкинлеге юк. Шуңа күрә анда бит инде әйтелә 2 километр радиуста су юк икән, син инде тәяммум алырга тиешсең. Тиеш. Ягъни синең инде бүтәнчә чыгу юлы юк. Шуңа күрә монда инде тәяммум ничә тапкыр алырга ярый дигәндә күпме кирәк сиңа? Гамәл гыйбадәтеңә шуның хәтле үтисең инде. Күп очракта тәяммум алу темасы фикхта мәдрәсәләрдә үтелсә дә, практика бик аз була һәм кеше беренче тапкыр тәяммум алганда югалып кала. Нәрсә белән тәяммум алырга була? Менә әгәр дә кеше бина эчендә булса, урамда булса, кыш булса, җәй булса, нәкъ менә шуларга ярый дигән нинди җиһазлар, предметлар бар? Анда бит инде әйтелә безнең инде әйтик тузан, шулай бит туфрак, таш өстендә булган тузан дип әйтик инде. Менә шушы туфрак белән дип әйтәбез инде. Тузан белән шулай инде алына торган тәяммум алу тәртибе. Шуңа күрә кешенең хәтта киемендә тузан рөхсәт итә, әйтеп паластага тузан рөхсәт итә тәяммумны алырга. Ягъни кеше аңа суга, аннан соң инде битен бер мәртәбә сыпыра бит инде, аннан соң суга да беләкләрен ике беләгенә бит инде тәяммум кыла. Ягъни тәяммумның гамәле шушы гына дип әйтик инде. Дигәндә мәсх, башка мәсхләр дигән, аяк юулар дигән әйберләр юк бит инде, бу бит инде тәяммумның гамәлендә. Шуңа күрә менә бу халәттә кеше шулай эшли ала. Әгәр дә җәй көне булса, мәсәлән, көтүдә коры җиргә сугып, чистарак дип әйтик, чистарак булган җирдә, теге хайван йөрмәгән җирдә, чиста җиргә, коры җиргә сугып, шулай тахарат ала ала. Әлбәттә, ул менә шуңа күрә булырга тиеш, инде синең суга торган җирең пак булырга тиеш. Бу бит инде чиста су шикелле дип әйтик инде. Синең тәяммум дөрес булсын өчен менә шушы чиста туфракка сугасың да, шуның белән инде син тәяммумны аласың. Болында булсаң да, теге мәсәлән, әйтик син машинада барасың, юлына туктаган, юл кырына төштең, чиста җирне таптың дип әйтик, үзеңнең күзең белән, үзеңнең уең белән чиста урын дип санаганда, шуңа инде тәяммумны кулың белән сугып, тәяммумны гамәлен эшлисең инде. Су табылу тәяммумны боза дип әйттек. Ишеткәнем бар, җиназа намазына әгәр дә соңга калсаң, һәм хәтта ки су булса да, ләкин менә укый башладылар икән, күрәсең икән, тәяммум булып кына куша аласың икән. Бу инде ни өчен шулай куелган, чөнки син җиназа намазына тахарат алсаң, инде син өлгермәй каласың. Җиназа намазының казасы юк. Шуңа күрә бу очракта инде шәригать рөхсәт итә. Ягъни син әйтик шул җиназа намазына баскандар, син киләсең, күрдең, җиназаны укыйсың килә, ләкин тахаратның юк. Бу очракта син тәяммумны алырга рөхсәт ителә, чөнки әйткәнемчә, җиназаның казасы юк бит инде. Ә менә мәсәлән әйтик, җомгага юк, тәяммум алырга ярамый, чөнки аның илесе бар. Шуңа күрә шуның өчен менә бу рөхсәт ителә бу нидә. Җомгага юк, аның илесе бар дип әйттегез, ә менә ике гаетнең шулай юк. Анда шулай юк ярамый. Шулай ярамый. Ярамый. Кар белән тахарат алырга ярыймы? Кар белән тахарат алу шулай рөхсәт ителә, ләкин инде ул менә син кулыңа алгач су булып эргә тиеш. Карны кыр кишкән кулга сыпырдың, балай булмый. Ягъни син кулыңа алгач эргә тиеш, суга әйләнергә тиеш инде. Ягъни син монда сыпырганда су алып төшәргә тиеш, су буларак. Күпме дәрәҗәдә. Әгәр дә син әйтсәң инде, теге шәйтә торган булса, мәсәлән, бу бит инде менә тахарат ничек алырга кирәк бит инде кар. Кар гына дип әйтсә, димәк, әгәр дә ул мәсәлән, урамда әйтик 20-30 градус су икән, син бит инде мәсәлән алырга суык сиңа, салкын тию куркынычы бар. Бу очракта син шулай ук тәяммум хөкеменә күчәсең бит инде. Әгәр дә бу очракта. Ә монда ул инде менә шул кулга алгач эргә тиеш. Рептеге күпмеләрдә сулана бит инде ул. Менә шуның белән син сыпырасың икән, шулай агып, ул хатта
рөхсәт ителә. Шулай ук бу очракта инде шушы сораудан гына чыккан сорау, карны мәсәлән алып кереп, аны өйдә бүтән су бетте мәсәлән өйдә. Кар бар, карны алып кердең, өйдә җибеттең, һәм шул су белән тәһарәт алу чиста. Әлбәттә, ул чиста су, ул дөрес. Дөрес су. Гысылсыз кешенең тәһарәт алуы кайсы очракта дөрес булмый диелгән. Андый сорау ничегрәк аңлатып китсәгез миңа да кызыклы. Гысылсыз кешенең тәһарәт алуы кайчан дөрес түгел. Кайчан дөрес түгел. Бу инде менә шушы әйтик, тәһарәт алырга су гына булса, гысылләнерлек түгел суы. Мигдары аз дип әйтик. Әйе, ул мәсәлән тәһарәт алса, әйтик гысылләнсә җитми. Гысылләнеп бетергә, бөтен җиренә су тиергә су җитми. Но тәһарәткә җитә. Бу очракта ул моның тәһарәт алуына дөрес түгел. Башта тәяммум алырга тиеш, аннан соң тәһарәт алырга тиеш. Гысыл тәяммумы була инде, ничек була ул? Ул инде тәяммум ниятли яны. Теге бу гысылсыз кешенең хәле, ул бит инде әйтик тәяммум ала, аннан соң шушы булган су белән тәһарәт ала. Бу инде менә шушы чиста пак кеше була. Менә бу аңлатма шушылай аңлатыла дип әйтик инде. Чөнки гысылсыз кешенең тәһарәт алуы дөрес түгел дигәндә без бит инде беләбез, мондый гадәти хәлдә бит инде сөннәт, башта гысыл ала башлаган шәһән гавратларны юып, тәһарәт алу, аннан соң инде гысылләнү әйбәтләп шулай бит инде ул атта сөннәт. Гысылның сөннәте булып тора. Гысылның фарызлары бит инде ул безнең шушы авыз борынны чайкау һәм бөтен тәнгә су тиерү. Менә шарты дип әйтик инде. Шуңа күрә менә кеше шушының хәтле мигдары су чамалаганда дип әйтик инде, бу гамәлне ул шулай башкара. Мөселман кешесенә о Боже дип әйтергә ярыймы? Әлбәттә инде без монда аны катгый тыя алмыйбыз. Я Раббым дигән сүз бит инде без әйтсәк шулай бит. Әмма ләкин инде ул башка дингә охшашлык булганлыкка күрә, башка дин гамәлләренә охшашлык булганга күрә, аны әлбәттә әйтмәү хәерлерәк инде. Бу сүзне әйтмәү хәерле, чөнки безнең Я Раббым дип, Аллаһ дип мәсәлән шулай бит әйтү безнең күпкә биегрәк, күпкә әйбәтрәк. Шуңа күрә менә шулай үтәсә яхшырак була кешенең. Татар яһүдтән яман дигән гыйбарә бар. Күпмедер дәрәҗәдә ике милләтнең хәйләкәрлегенә мөнәсәбәттә шаярып та әйтелгән сүз. Бер уйласаң, бер-берсеннән аерылган ике дин һәм ике милләт вәкилләре чагыштырыла. Булай ничек килеп чыкты икән дигән кызыклы сорау бирелгән. Әлбәттә бу инде шушы ике милләтнең арасында инде бер каршылык булгандыр инде. Бер кеше шулай дип теге ачуланып, шунда яратмыйча әйтеп куйгандыр инде. Шуннан бәлки таралып киткәндер бу сүз. Әмма ләкин инде без беләбез, Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә безне төрле милләтләр итеп яратты. Һәм төрле милләтләрне яратуында безне аралашып, бер-беребезне хөрмәтләп, шулай яшәүебезне бит Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә булуын тели. Шуңа күрә монда инде әлбәттә ул теге ниндидер хәйләкәрлек ягына да бәйләргә ярамый, ниндидер теге үз мәнфәгате өчен генә дигән якка да бәйләргә ярамый, чөнки бу сүзләр әйткәнемчә ниндидер бер кешенең сүзеннән генә киткән инде ул, әмма ләкин аның төп нигезе юк, төп аңлатмасы менә шулай дигән аңлатмасы юк, чөнки Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә әйткәнчә безне милләтләр итеп яратты, без инде бер-беребезне хөрмәтләп тормыш итәргә тиеш. Хәзрәт, интернет аша танышып никах укытырга ярыймы? Хәзер мин сезгә бу сорауны үземчә тагын икегә бүләсем килә. Беренчесе, интернет аша танышырга ярыймы? Һәм инде никах укытырга дип әйтик инде, икенчесе, интернет аша никах укытырга ярыймы? Әлбәттә инде интернет аша танышу рөхсәт ителә. Ләкин никах укыту мәсьәләсендә анда инешеннән дагын күпчелек зур галимнәрнең фикерләре никах булырга тиеш теге кешенең катнашында, бөтен халык каршында дип әйтик инде, әтиәйләр шунда бергә, теге тәрәзә артында гына түгел, телефон артында гына, чөнки ул гади эш түгел, чөнки ул кешенең тормышында зур борылыш. Шуңа күрә тотрыклы, ныклы гаилә булсын өчен ул шул рәвештә эшләргә тиеш. Әмма ләкин инде әгәр дә кешенең андый мөмкинлек юк дип әйтә икән, андый мөмкинлек мәсәлән теге никах укытырга еракта манда кайта алмыйм, бәлки сәбәпләре бар. Вәкиллек дигән бер бар, шулай бит. Вәкил итеп җибәрү, кемнәр булса, кемгәдер ул эшне тапшыру. Ягъни вәкиле булып тора, бу кызныңмы, егетнеңме вәкиле булып тора ул. Менә шундый халат, шундый тәртиптә ул аны укырга тиеш. Ләкин инде чыннан дагын кеше гаиләсен гомергә бер төзей,
Уларны инде чыннан дагы игътибар белән теге вакытында җайларга тиеш, кайталарга да тиеш. Кыз булса, аның туганнары да катнашырга тиеш, чөнки ул гади генә гамәл түгел икәнен кеше онытмаска тиеш. Чөнки интернет аша таныша да, аннан соң хәтта күрмәскә дә мөмкин. Әйе, без бергә ошадык. Чөнки чыннан дагы әле ул вакытта сөйләшкән сүзләр белән тормыш вакыйгаларында яшәеш күп башкача килеп чыга. Шулай бит. Шуңа күрә кешенең әзерлеге, кешене бит әле, мәсәлән, кайбер вакытта син күрәмен ки, мәсәлән, аны экран артында бик матур итеп, ләкин хакыйкатьтә күрәш бәлки күңелен ашамаска мөмкин ул синең. Бәлки аның сөйләме син ашамаска мөмкин. Бәлки син языштың, таныштың, фотосы килде, ошаган шикелле, ләкин күрешкәч бәлки синең күңелеңә ул якын килмидер. Шуңа күрә бу мәсьәләдә инде шундан да кеше теге өстенлекне куярга тиеш. Шулай иттереп, интернет аша танышса да, аннан соң инде күрешүне, менә бер сөз белән очрашып алуны, әлбәттә инде ул үзләре генә түгел, сүздә юк, шәригатьтә бит инде ир белән, кыз белән егетнең икесе генә күрешү дөрес түгел, сүздә юк. Анда инде шәригать кушканча тәртиптә якыны белән, туганы белән шулай итеп күрешеп, шулай итеп аралашырга тиеш. Чөнки шуннан да кешенең ул кеше белән бит бер көн таныштың дагы, никах укыттың да, шуның белән шул гына түгел. Чөнки аның белән гомер итәргә кирәк. Бөтен тормышыңның баскычларында, авырлыгында, җиңеллегендә, куанычында, борчуында дигәндәй бергә барасы бит әле алга таба. Шуңа күрә менә моңа шуннан да инде җаваплы килергә кирәк. Менә әйттегез, шәригатькә туры килгән иттереп, егет, кыз, аның ягыннан берәр төрле вәкиле, я абыйсы, я әтисе дип интернетта танышу. Анда бит берәр төрле мессенджер аша ике генә кеше языша дип әйт инде, кеше күрми. Вакытта нәрсә, группа төзергәме? Юк, бу очракта инде беренчедән бит инде ул, мәсәлән, әйтик, интернеттан контактлан манда табып алды да, шулай бит инде бу кешене. Беренчедән егет кеше икән, ул кызның әтисен табып сөйләшергә тиеш. Менә мин сезнең кызыгыз белән танышырга телим, теге аралашырга телим, дип инде шулай бит. Һәм шуннан соң инде ул аны әтисе белде, что бу җегет белән бу аралаша. Әйтик, кемдер сораса, кешесе бар икәнен белә, шулай бит. Менә аның шәригатьтә бит шулай. Кызның әтисе белән син барып сөйләшергә тиеш башта. Чыннан да аралашырга рөхсәт алырга тиеш. Аннан соң инде чыннан да бу очракта теге аралашу рөхсәт ителә. Һәм син инде белергә тиеш, чыннан да теге нинди анда шайтанга бирелә торган темаларга кирип китмичә дип әйтик инде. Дөресен әйткәндә, син сөйләшергә тиеш, чыннан да хакыйкать, менә чыннан да гаилә тормышына син теге багышлау ягыннан дип әйтик инде. Шуңа күрә теге төне буе, көне буе язышып утырудан гына син анда бер нәрсә ачыкламаска мөмкин. Теге матур язуны аны теге компьютерда язып куеп буланы, матур сүзләрне бит шулай бит. Тормышта шуннан да кеше хакыйкатьтә ачыла бит инде ул тормышы башлангач. Менә шуңа күрә аның күрешүе, килүе, аның янында очрашу, менә ул нәрсә барбер кирәк инде. Мәсәлән, бик еракта ди, берсе дөньяның бер башында, берсе дөньяның бер башында, һәм менә шушы интернеттан кала дип әйтин, аралашу мөмкинлеге юк. Бу очракта чыннан да менә әтисен анда яки абыйсын да кертеп язышырга ярыймы? Әйе. Әйе, рөхсәтле. Чөнки инде әйткәнемчә, теге кайта да алмый ул мәсәлән анда бик ерак, ләкин язышырга да кирәк, танышырга да кирәк, белешергә дә кирәк. Шул ук мәсәлән, туй кашан, никах кашан. Монда әтисе дә бар, үзе дә бар. Инде теләсә кая кирип тә китмиләр дигәндә, теләсә инде сорауларга кирмиләр иншалла. Ничек бар шулай укыйм, хәзрәт? Сорауым тәрбиясезрәк күренә. Гафу итәрсез. Ураза вакытында теш арасына кысылып калган ит яки ризык кисәген йотып куярга ярыймы? Әллә инде гафу итегез, төкереп чыгарыргамы? Әлбәттә инде ураза вакытында без беләбез, теш арасында калган ризыкны бер чактан кичкенә булса дип әйтик, аны йотудан ураза бозылмый. Ләкин әлбәттә мөмкинлек бар икән, төкереп чыгару әйбәтрәк, хәерлерәк. Ютканчы дип әйтик инде. Ләкин син авыз эчендә калган әйбер инде. Шуңа күрә ул инде уразаны бозмый. Үзең теләп калдырмадыңмы син? Запаска калдырыйм әле. Әйе, ул калган әйбер инде. Шуңа күрә ул ни түгел, уразага кимчилек китерми дип әйтик. Шуңа күрә монда син әйбәтрәк, хәерлерәк инде шуннан да аны төкерсәң, шуннан да әгәр инде андай мөмкинлек юк икән, син мәсәлән бит инде ул чарасында әйбер әйтик бер җилыштамы кайдамы шулай бит син инде килеп чыктык аны бит төкереп булмый. Анда йотасың икән, шулай гаип түгел инде. Ләкин бу бер чактан кичерәк булган шартлар бит инде. Ул кичкенә күләмдә булырга тиеш. Күп кеше сорау бирә иде, теге төкерек тә йотмыйм дип.
Юк, төкерекне йотырга ярый. Ул бит инде тыштан кергән әйбер түгел. Тыштан кергән әйбер түгел ул. Хәзер күп яшьләр татуировка ясата. Беләм, динебездә бу кискен тыела. Бу хакта исламда нәрсә дигән әйтелә? Әлбәттә инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Куръан Кәримдә әйтә: "Лaqad халaqna al-insana fi ahsani taqwim." Ягъни без кешене бик матур кыйфәттә яраттык ди. Шуңа күрә җир өстендә ямьсез кеше була алмый. Ягъни кешенең үзенең бер матурлыгы була һәрбер кешедә дә. Шуңа күрә бу кешенең бу кырые матур түгел, бу кешенең бу кырые матур түгел дип без әйтергә хакыбыз юк. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин һәрбер кешене матур итеп яраттым." Ягъни һәрбер кешенең үзенең бер матурлыгы бар. Тегин инде генә, мәсәлән, син урамда күрсәң дә, кайвакытта, мәсәлән, син күңеле ошаман, әйтик, йөзле кеше булса да, мәсәлән, ул гаиләсен төзегән. Чөнки алар бер-берсенә ошаганнар, шулай бит. Шуңа күрә Ул сиңа ошамый. Ул сиңа ошамый. Но бит аңлашып торган кешесе бар дип әйтик, шулай бит, кемгәдер ошый ул. Шуңа күрә матур кыйфәттә яраттым ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Шуңа күрә кеше инде шушы матур кыйфәтне үзгәртергә тиеш түгел. Теге татуировка инде ул шуңа күрә бик хәтәр әйбер. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә бит, антында ләгънәт кылына, Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылды ди. Андый теге менә ут белән, ни белән шундый ясауны ул ләгънәт кылды ди. Шуңа күрә ул бик куркыныч зур гөнаһ. Шуңа күрә кеше аннан сакланырга тиеш. Уланы ясатмаска тиеш. Буяу яки краска яки лак, мәсәлән, тәнгә тидик, без тәхәрәт аламыз. Бу чиратта татуировка ул чыгар булмый инде. Менә кеше дингә килде, аңлаш ясаткан булган татуировка, хәзер инде теге свисти дип әйтәләр, чыгартап булмый, битереп булмый. Тәхәрәткә ул теге киртә булып торамы татуировка әллә юкмы? Юк, әгәр дә инде ул исламга хәтле дип әйтик инде. Намазга хәтле уланы эшләнгән әйберләр икән, уланы максималь бетергә сәбәп кылырга тиеш. Ләкин бетмәй икән, аннан соң шул килеш гамәл кыла инде. Ягъни гысыллә тәхәрәткә дә бу киртә булып тормый иншалла. Мөселман гаиләсе пляжга су кыйнарга килә, анда ярым шәрә адәмнәр йөри. Бер караганда мөселман гаиләсе су кыйнарга килә һәм аларның моңа хакы бар. Шул ук вакытта тирә-якта бик күп ярамаган күренешләр, нәрсә эшләргә, кешене бик каты су кыйнасы килә хәзрәт. Табигый инде бер юл. Юк, әлбәттә инде шәригатьтә безнең инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тыймаган су кыйнаудан шулай бит. Без үзебез каврәтебезне каплаган хәлебездә, әйтик, мәсәлән, инде шул кызларыбызга да аның аерым киеме бар шулай бит. Ирләрнең дә мәсәлән шулай бит инде каврәте каплаган булганда, ул рәхәтләнеп барып су кыйнала. Ләкин шуннан да гына инде без тырышабыз бит кырыйдарак кыйнарга, шул харам дип әйтик инде менә шушы яман каврәт күрмәскә. Ләкин хакыйкатьтә без карасак, әгәр дә без аны тирәннән уйлап карасак, без мәсәлән урамда да шул каврәтләр инде әлбәттә тегендә тирәнрәк инде шулай кеше шишенгән дип әйтик инде. Шишенгән анда инде шуннан да бөтенләй шәрә булмаса киеме әзиннән шулай бит. Ләкин урамда да бит инде без шул каврәт бит инде ул. Аны шәше күренүдә хатын-кызның мәсәлән, ана мәсәлән балтыры күренүдә дип әйтик инде. Аны бизәнгән булуы да, булар да бит инде. Шуңа күрә монда инде син үзеңнән торган эшлисең. Ягъни син барасың, кырыйга барасың шулай бит. Үзеңнән торган бөтен әйберне һәм матур гына күзеңне саклаган, максималь тырышып, шулай бит, харамга төшмичә дип үзеңне шулай кыйнахны кайтып китәсең. Теге артык мавы торган сүздә син дә тикшереп утырам икән бөтен кешенән аннары. Килеп кызынып утырып мә? Узаклап утыра башласаң син дә. Әгәр син шуннан да бик кызынасың килсә инде, шуннан да ниндидер бер үзең менә шушы урынны булдыр дип әйтик инде. Шулай бит, или изләп тап, или сәгатен уйлап тап дип әйтик инде, шулай бит. Чөнки шуннан да ул мәсьәлә бар инде кешенең инде. Ләкин син су кыйнасың икән, шулай кыйн да, матур гына гаиләң беләнме, балаларың белән кыйн да, инде кайтып китәсең шулай. Инде хәзрәт шушы сораудан соң икенче сорау шундыйрак. Шәрә тәнгә кызыккан адәмнең җанына шайтаннар кирип ялган буламы? Моны ничек дәвалап була икән? Монда гаврәтне күрү теләге микән инде ул? Әллә үзенең гаврәтен күрсәтү микән? Ул монда инде бу сорауның мәгънәсендә шулайдыр. Шәһвәт белән тартылудыр инде ул шушы нигә бүтән тәнгә дип әйтик инде. Әлбәттә ул инде булырга мөмкин. Шайтан бәләсе дә, җен бәләсе дә сүздә юк. Кешенең мәсәлән шәһвәтләнүе дип әйтик инде. Теге бөтенесе шәһвәтләнү нигә? Ләкин үзенең табигый хәлдә булырга мөмкин. Шуңа күрә бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бит инде шәһвәтне хәтта менә кешенең өйләнү мөмкинлеге булмаса, шәһвәтне басыр өчен ураза тот дигән кигәнчтә бирде бит инде. Кайбер сахабаларга хәтта теге менә аның юк, өйләнеп гаиләне теге тәэмин итәргә, булдырырга шулай бит инде. Ләкин шул вакытта ул бит инде ураза тот дип тә киңәш биреп карады.
бирде деп әйтеген шулай бит менә шушы шахватны басыр өчен. Шуңа күрә ләкин инде монда шуннан дагы кешенең булырга мөмкин андый сихер бәласе дә монда. Мәсәлән, шуннан дагы кеше маңа бәлки бик әйбәт кенә булды, шуннан дагы бәлки ул шуннан дагы хатын-кызларга шундый тартыла торган итеп аңа сихер ясаалар. Ул ягъни бөтен кешедә дип әйтим инде менә шушындый зинага зинаны гөнаһ күрмәй башларга мөмкин шулай менә шундый хәерсезлекне. Бигрәк тә интернетта бүгенге сайтлар бик күп. Кирип карау мөмкинлеге дигәндәй. Монда инде менә шул иман белән бәйле инде шулай синең гамәлең дип әйтик. Шуңа күрә менә монда кеше нишләргә тиеш инде, шуннан дагы үзенең өстендә эшләргә тиеш. Әлбәттә, ул бит инде начар уйларның килүе, начар фикернең тууы, ул бит шайтан коткысы да, синең нәфсеңнең теләге дә. Аны баса безнең фақат ибадат. Коръан укуың, зикр тәсбихтә булуың, үзеңне эш күрүең, менә мәсәлән, ничек тә була дигән сорауда, әлбәттә менә шушы үзеңнең шул Әлхам Фатиха, Фатиха сүрәсе мәсәлән аятлы кирсе шулай бит инде Ихлас фәләк нас сүрәләр үземнең мәсәлән шүкергән хәлендә йөрүдә бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи киңәш итә менә бу яманлыкка синең хисең күңелең тартылмасын өчен. Үзеңнең нәфсеңдә кутуңда. Һәм әлбәттә инде үзеңнең акылыңны югалтмау бит инде. Акылың бит инде кабул итеп һәм аңларга тиеш шушы әйбернең зур гөнаһ икәнлеген, һәм син инде үзеңнең акылыңны җигәргә тиеш монда нәфсеңне басарга. Чөнки синең нәфсең шуннан да өскә чыккач, ул бит инде нәфсе шуннан да берни чиктә белмәскә мөмкин. Акыры нәфсене тәрбияләү ул безнең менә шушы гамәл гыйбадат белән динебез белән тәрбияләнергә тиеш. Шушы сораудан чыгып, менә шайтаннар коткысы дигәннән һәр кешедә киран дигән үзенең теге янәшәсенә йөри торган шайтаны бар дип, һәм фәрештәсе дә бар дип әйтәләр. Шуңа күрә начар васваса шайтаннан яхшы килгән уйлар фәрештәдән дип әйтәләр иде. Менә бу моны ничек аңларга? Алар безнең эштәме? Алар безнең янәшәдәме? Алар гел безнең беләме дигәндәй. Һәм инде кайчакта бит җин керә, җин кагыла дип әйтәләр кешегә. Бу ул җин түгел, бу башка җин дип әйтик инде. Һәм мәсәлән, җинне эшкәргәндә бу җинча китә икән, тегесе синдә каламы? Гомумән нинди процесс ул? Аты кеше күп чакта, мосы шайтаннан, бу шайтан коткысы дип кенә. Юк, җәмәгатендә әлбәттә бөтенсе шайтанга сылтап булмый. Чөнки бит инде Аллаһ Субханаһу Тәала Коръанда хәтта кыямәт көндә иблисне китергәч, теге әйтә бит инде инни бариун минка инни ахафуллаһ раббал аламин дип шулай. Нәрсә кала, ягъни әйтә, мин сиңа катнашым юк. Миндән Аллаһтан куркучылардан идем. Шайтан бит инде безгә фикерне кертә генә. Ә дальше бит инде ул эшне эшләргә эшләмәскә безнең фикеребез. То есть без үзебез кадереннән соң. Без инде менә бу шайтан коткысы кертү дип әйтик. Ә карын инде кешенең эчендә йөрми, ул кырында йөри. Кырында йөри, әгәр дә ул динсез булса, бисмилла әйтмәсә, ул аңа рәхәтләнеп утырып башлый. Бисмилла әйтмәсә, җукласа, рәхәтләнеп аңа белән шуның кроватында җуклый. Ягъни ул аңа белән шунда рәхәтләнеп гомер итә инде. Ә иманлы, гыйбадәтле булса, ул инде мөмкинлек эзли. Аның кырында утырып ашарга, аның белән җукларга, ләкин эченә керми. Ә мәсәлән, кеше инде мәсәлән, бүгенге көндә кызганычка каршы кеше гөнаһтан курыкмау сәбәпле сихер ясый, бозым сала, кешегә җин кертә, теге кешенең тормышын җимерә, үзен җимерә, теге кайвакыт кеше үзенең кая барып җиткәнен дә аңламый, хәтта бауга да менеп китә. Бу бит менә шушы үзе әмәләки инде монда кемдә генә гаепләсенә кешенең үзендә гаеп, чөнки кеше үзе дугасыз, динсез булганга күрә шайтанның коткысы килде бит инде, сихер бозым тиде бит инде. Аңа күрә монда инде кеше шуннан дагы менә шушы үзен сакларга, үзен менә шушы һәр вакыт зикр тәсбихтан теге калдырмаска тиеш инде, калдырмаска тиеш. Алдагы сорау, намазны пычрак ташландык урыннарда укырга ярамый дип ишеткәнем бар, бу чынлап та шулаймы? Монда инде ташландык дигәндә, пычрак дигәндә күздә тотыла нинди урыннар дигәндә инде бәлки бу урыннар безнең бит менә Монча, Бәдрәф мәсәлән шулай бит инде алар пычрак урыннар саналалар. Әмма ләкин мәсәлән инде балчыклы урын дип әйтик. Ул пычрак урын саналмый. Теге ничә әйтергә, ул нәҗис түгел. Без бит беләбез, нәҗисле урыннарда безгә нәҗисле урын булмаска тиеш намаз укытырган җирен сәҗдәле урынның. Шуңа күрә монда бу очракта дип әйтик инде без ташландык урындар, менә шушы ни өчен анда ярамый дигәндә, ул җинне урыннар бит инде. Мончадагын, Бәдрәфтәгән дип әйтик, шушындый урыннар шулай бит. Әмма ләкин бүтән җирләр алар безгә Аллаһ Тәгалә тарафыннан пак урын саналдылар, пак урын булдылар. Шуңа күрә кеше намаз укытырган җирендә нәҗис күрмәде икән, теге күрми икән, алар туктаган җирендә дип әйтеп басты икән, чиста пак икән, анда укый. Анда теге
ташлы булса дагы, балчыклы булса дагы, комлы булса дагы, ул чиста урын дип санала. Инде без инде шуңа күрә менә шушы урында намаз укуыбыз дөрес була. Гомумән безнең намаз укуның шартлары, тышкы шартлары, эчке шартларын бөтен кеше белә инде. Менә бу тышкы шартларында ни өчен шуңа кадәр басым ясарга кирәк? Намаз чиста, урын чисталыгы, кием чисталыгы. Чөнки бит инде кием чиста булмаса, син намазың дөрес түгел. Кием чисталыгында, мәсәлән, шулай бит, ул бит инде фарыз булып тора. Ул тышкы фарызларында бар, шулай киемнең чисталыгы дагы, урынның чисталыгы дагы. Шуңа күрә аңа кеше игътибарлы итәргә тиеш. Ләкин күренми икән. Теге гайватта кеше бит инде күрмәгәнне эзли башлый дип әйтик инде. Бәлки бардыр монда. Бәлки бардыр монда, бәлки тегеләйдер. Ләкин шикләнә икән күчсен бүтән җиргә, сүз дә юк. Ләкин инде син күрмисең икән, анда ул пак дип син аны кабул иттең икән, син каршында нәҗис дип күренми икән, син анда басып укыйсың. Син анда намазлыгыңны җыеп, мәсәлән, әгәр инде намазлык белән намазлык бар икән, үзең син инде тагын да тынычрак буласың килсә, намазлык җыя аласың анда. Ул инде иң уңайлылык. Мәсәлән, син булмаска намазлык, шуңа күрә бит инде без бердә булмаса я өс киемен булса салып җыябыз. Күңелгә рәхәт булсын дип әйтик инде, күңел тыныч булсын өчен, гамәл дөрес булсын өчен. Һәм алдагы сорау хәзрәт, әгәр дә миндә сихер бар икән, әгәр мин шайтан коткысына бирелгәнмен икән, миңа моннан ничек котылырга? Бу кеше беренчедән каян белә ала шундый икәнен, икенчедән ничек котылырга? Давай сорау. Менә бу сорау мәсьәләсендә чыннан да инде ачыклык кертәсем килә, күрәзеше һәм эшкөрүче дигән төшенчәне кеше аңларга тиеш. Менә кызганычка каршы бүгенге көндә безнең хәтта мөселманнар да 5 вакыт намазлы егетләр, кызлар да, абыйлар, апайлар да тормыштарында шундый бер санау була да. Чыннан да менә шушы әйтик авыртып китәләр. Шуннан соң баралар больницага мәсәлән. Больницада тикшерәләр кешене, берни дә ачыклык керми. Кешенең ләкин авырту бар. Һәм шуннан соң инде я киңәш итәләр аңа шулай бит инде каралсына бәлки эшкәртеп карагадыр. Шуннан соң инде ул нишли эшкәртеп карый дигәннән теге берәр туганымы, якынымы, дустымы кемдер каядыр барган анда, әбиме ул анда, абыйм анда, ел шунда барга тырыша башлый. Ул аны сүздә юк, изге ният белән барга теләй инде. Эшкәртәм дип инде, үземне даваланам дип, чыннан да динле дип, ләкин инде кеше чыннан да хакыйкатьтә эшкәрүчене белергә тиеш. Чыннан да ул гынах кылмыймы, җиннәрдән ярдәм алмыймы, җиннәр белән эшләмиме. Бернинди эшкәрүче кеше бернинди информация бирергә тиеш түгел. Ягъни килеп утырдың, мәсәлән, килде кеше, сиңа мәсәлән мәчеткә килде, хәзрәт миңа эшкәрәл дип. Син аның шулай бит хәтта исемен дә белмисең. Син аның каян килгәнен дә белмисең. Шул телефоннан әйткән булса гына әйтик, мин шул шәһәрдән, мин шул шундый кеше дип әйтсә генә шулай бит. Ләкин килде, син аның авыртуларын да белмисең, кайсы җирендә нәрсә булганда, тормышында нәрсә икәнен берәр белмисең. Үзе сөйләсә генә беләсең. Бергәнебезчә күрәзәче бит инде гадәттән эшли башлый. Теге сөйләгәнчә сөйли башлый аның турында. Бөтен әйберне сөйли аның турында. Бу кеше инде шул вакытта каралы бушыннан даган давалаучы икән, бу инде гомердә күрмәгән кеше мине бөтен әйберне белә дип. Хакыйкатьтә аңа җиннәр файда китерәләр. Файда дигәндә хәбәр биреп торалар. Шуңа күрә кеше күрәшә әләксә, әгәр дә ул дугалы кеше була икән, теге авызы бисмилла әйтә торган дип әйтик инде. Барбер инде Аллаһ Тәгаләдән я шифа бир дип шундый бер теләкләр белән торган кеше була икән, бу күрәшә аңа берни информация бирә алмый. Чөнки тегене җиннәре качалар шул вакытта. Ләкин кеше әйтергә мөмкин шул вакытта. Менә күрәшә бардым, әйтик күрәшә дип әйтик инде, я эшкәрүче дип әйтән улан сиңа. Ну миңа бит файдасы тиде. Ул бит күрәшә булса файдасы тирә тиеш түгел дип әйтә ул сиңа. Аның җәмәгать әлбәттә аның хикмәте шунда. Чөнки синең авыртуың сәбәбе бит инде сихерләү, бозым сәбәпле сиңа бит җин бәләсе тигән. Әйтик, бәрелгәнме ул сиңа, кергәнме ул сиңа, синең ишеткәнен ул белмим шулай бит. Ләкин син шундан соң инде менә шушы күрәзәчен җине белән синдә җин килешү төзиләр дә, син берәр атна авыртмыйча йөрисең. Һәм син уйлыйсың, бу кешегә бардым, миңа файда тиде дип. Монда шайтаннар алды сине, шулай торып. Һәм кеше шундан соң уйлый, миңа яхшы бит шулай, бик әйбәт. Кайвакытта кеше әйтик, эшкәрүчегә бара да, шундан да хакыйкый иманлы хәзрәткә бара да дип әйтик, бернинди күрәзәчлек белән шөгыльләнмәй торган. Һәм инде хәзрәт эшкәреп кайтара һәм әйтә, син менә шушыларны тыңла, менә бу суны эч, менә шулай әйтер. Моны хәле авыраеп китә.
Онда шәдей, мен бүтән бармайым ди, миңа да файда тимәде ди. Ләкин менә бу сихер бәләсен кеше шуннан да гына аны шушы дугалар белән, шушылай итеп Коръән белән генә шифа табала. Һәм әлбәттә инде күрәзешегә Пәйгамбәр саллаллаху әйтә бит, кемдә күрәзешегә бара гына шулай бит. Ана 40 көн дуасы кабул булмас ди. Ләкин барып, әгәр дә инде бу сүзләр дөрес әйтте дисә, беләкән бу бөтен әйберсә, бу күферлеккә чыкты ди. Мөселманлыктан китте ди. Менә шуңа күрә кеше менә бу әйберне исенә чыгармаска тиеш. Чөнки шуннан дагын бу таларга тиешту менә бу әйберләр белән. Чөнки шуннан дагын шайтан сиңа әлбәттә Коръәнгә китерергә теләми. Син бит инде бозун бәләсенә төшкәч, димәк инде кемдер сине көнчелек беләнме, яманлык беләнме, шуннан да сихерлек икән сиңа, син инде монда Аллаһ Тәгалә юлы белән чыгара тиеш. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи өйрәткәнчә. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи бит инде Ихлас фәрәнне сүрәләр белән эшкереп даваладылар шулай. Шуңа күрә, ягъни син менә бу әйбердә шуннан дагы буталмаска тиеш. Безнең кызганычка каршы кайбер вакытта баралар да менә әгъузу бисмиллаһ әйтә бит ул, Фатиха сүрәсендә укый бит ул, Аяtul Курсида укый бит ул. Ләкин бар хәтта шунда сихерчеләр дә булырга мөмкин икән. Башында дугалар кыла, теге теләкләр теләй. Кеше ышана шуннан соң, шуннан дагы бу эшкерүче инде дип. Шуннан соң ул иштән генә укый башлый тагын инде сүзләр. Син аны ишетмисең дә, аңламыйсың да, хакыйкатьтә менә шундай Алла сакласын бу инде шуннан да иблиснең гаскәре дип әйтик. Хәтта кеше булса да, бу инде шулай итеп үзен җиннән кире чакыра. Билгеле сүзләре белән. Әлбәттә, шуңа күрә нәмәннән кеше ялгышмаска тиеш. Чөнки син шуннан да эшкергән вакытта, шуннан да менә эшкерүчегә барсаң да һәм эшкергән кешедәген фақат булырга тиеш шәригать кагыйдәләренә туры килгән гамәлләр белән генә. Хатын-кыз булса әйтик, аерым булырга тиеш түгел, шулай туганы белән килергә тиеш, ире беләнме, ир туганымы киманда. Һәм менә шушындый тәртиптә шәригать кагыйдәләре белән үтәсәң, иншалла шифа килә. Ләкин кеше белергә тиеш Аллаһ Субхану тәгалә шифаны бирүче икәнен. Бу кеше түгел икәнлегендәге. Бу кеше сәбәпче икәнен генә аңларга тиеш кеше. Шуңа күрә менә бу әйберләрдә буталмаска кирәк. Чөнки менә бу күп очракта кешенең менә шушы диндә заифлыгы дип әйтик инде, дугалар кылмавы, тахаратсыз йөрүе, менә шушы әйберләр аны инде шуннан да шушы яман он килүенә сәбәп тә була. Аннан соң инде шуннан да кешенең инде шундый бер сыйфаты бар, кем ясады икән белергә йөди. Кешесен табарга яман андый. Ләкин син бел, ул кеше сүздә зур гынахлы кеше, ул гаипле кеше. Ләкин синдә гаип бар. Син сакланмадың. Бусымнан шулай бит шушы сихердән сакланмадың. Ягъни бу сихерче булса да, бу кем булса да, бәлки син ул кешене белсәң дә, тапсаң да, син аны нишләтә аласың? Шәригать күзлегеннән син аны бер ишетергә тиеш түгел. Син аны хидая торап, я Раббым, туры юлны тапсын, тәүбәсен кылсын дип әйтергә мөмкин, ләкин син аны белмичә дә әйтә аласың. Син аны кыйный алмыйсың. Чөнки синең хакың юк. Беренчедән син әле төгәл шул кеше икәнен син каян беләсең? Син белмисең ул төгәл шул кеше икәнлеген. Шуңа күрә, күрәзәче әйткән, ясәче әйткән сүз белән генә барып, син анда ул кеше белән сугышып утыра алмыйсың. Шуңа күрә, монда инде беренче Аллаһ Тәгаләнең сорагы тиешбез шуннан да, я Раббым, безне шушы яманлыкка төшермә дип. Шушы сынаулар белән сынама дип. Әгәр инде килде икән шушы шир, шушыңа лайыклы булдың икән дип әйтик инде. Сияннан чыгарга тиешең шулай лайыклы рәвештә. Аллаһ Тәгаләнең ачуына төшмичә. Аллаһның рәхмәтен ала торган итеп. Коръән Кәрим аятлары белән, тахаратлы, гусуллы йөрүең белән, шушы тырышлык белән син чыгарга тиеш. Инде ни кызганыч, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүген бездә кунакта Теләче районының имам мөхтәсибе Исмаил Хәзрәт Фәләхиев иде. Исмаил Хәзрәт, сезгә Аллаһның рәхмәте булсын. Күрешкәнчегә кадәр дип, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Амин, барыбызга Аллаһның рәхмәтләре булсын. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Амин. Хөрмәтле тамашачылар, эфирда имам Насыйри тапшыруы иде. Без һәммәгезгә дә исәнлек саулык теләп калабыз. Һәм инде Аллаһның рәхмәтендә, бәрәкәтендә йөрегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.